Алексеевск, Әгірже, Ақсубай, Опас, Орша, Болташ, Камы тамағы, Көкмара, Лайыш, Мамадыш, Минзеле, Болық бистәсе, Соба, Сорман, Спас, Тәтіш командалары күш сынашты. Призерларының пьедесталда ничек урнашасыларын Килдебек спорт залында барған соңғы уйын хәл итте. Башта Лайыш районы командасы Көкмара футболчыларынан үстін шықты. Аннары Мамадыш районы муниципаль хезмәткәрләре 3-нче урын өчен уенда Болтач командасын җиңделәр. Финалда Соба һәм Болык бистәсе командалары очрашты. Төп уен ничьяга төгәлләнде. Пенальтилар сериясендә исә Болык бистәлеләр файдасына 3-1 булды. Шулай итеп, беренче урынны Болык бистәсе районы командасы алды. 2 ел рәттән Спартакиада чемпионы калган безнең Соба районы командасы 2-нче, Мамадышлар 3-нче баскычта урнашты. Соба муниципаль районы командасына Спартакиаданың гомуми зачетында чемпион булуларын телибез. Анда 4 төрдән соң безнең команда беренче урынны алып тора.